Шаям тиктормас һәм һәр вакыт кызыксынучан дусларым. Кайсыларыгызны җилемнәрегезне әзерләгез һәм безгә кушылыгыз. Бергәләшеп башлап җибәрик. Бүген без сезнең белән шаян шилән ясаячакбыз. Моның өчен безгә 2 кәгазь квадрат, 1 кәгазь түгәрәк, бизәгечләр, җилем яисә 2 яклы скотч һәм кайчы кирәк булачак. Эшебезне башлап җибәрик. Баштан квадратның берсен алабыз, аны өчпочмак итеп бәкләп куябыз. Ачабыз һәм 2 кырыен уртага таба менә шулай бәклибез. Хәзер безгә бер ягын икенче ягына ябыштырып куярга кирәк булачак. Менә шулай килеп чыга. Икенче кәгазь квадратны без нәкъ шулай ук бөгеп ябыштырабыз. Өчпочмак ясап куябыз. 2 ягын уртага таба бәклибез. Бер ягын икенчесенә ябыштырып куябыз. Булды, безнең 2 менә шундый деталь килеп чыкты. Хәзер безгә аларны эчтән тоташтырырга кирәк. Моның өчен мин кичкенә генә кәгазь тасманы әзерләдем. Аны урталай бәклибез. Һәм аны 2 детальгә ябыштырып куябыз. Булды, ябыштырып куйдык. Хәзер менә бу кәгазь түгәрәкне безгә бер деталь эченә ябыштырып куярга кирәк булачак. Бу безнең шиләнебезнең башы. Хәзер аңа күзләрен ябыштырырга кирәк булачак. Аларны мин алдан ук кисеп чыктым. Булды. Шаян шиләнебез әзер. Дуслар, сез дә һичшиксез мондыйларны ясап карагыз һәм дусларыгызны да ясарга өйрәтергә онытмагыз. Ә бүгенгә исә шулар иде. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.